Хәерле хөрмәтле президент, президиум һәм коллегалар. Россиядә 4000-дән артык төрле хәлдәгеләре татар авылы бар. Бар бик хәллеләре дә, бетә барган татар авыллары да җитәрлек, урталыкны саклап яшәүчеләр дә байтак. Вакытында безнең Озынкуак авылы бетеп баручы авылларның берсе иде. Шул чакта без туган авылларына битараф булмаган авылдашлар белән бергәләп түгәрәгәсләренә утырып, авылыбызның ничек саклап калырга дигән сорауга җавап эзләдек. Озак сөйләшкәннән соң бу без бер фикергә килеп, үзгәртүне бигән башламасак, иртәгә соң булыр дигән уйга фикергә килдек. Бу 2008 ел иде. Авыл халкының дусларының ярдәменә ышанып, дәүләт программаларына таянып, банктан кредит алып, хуҗалыкны аякка бастыру эшенә керештек. Авылларда булган кече бизнеска җиңел түгел. Еллар эчендә без зур сынаулар аша уздык. Мин үземнән чыгып әйтәм, шул вакыт эчендә тәҗрибәдә тупларга өлгердек. Бүген инде шул уңышларыбызны авыл җирендә эшләп ятучы башка эшмәкәрләр белән дә бүлешергә телибез. Бүгенге көндә экспертиза узган, туган җирдә үстергән һәм җитештерелгән продукция девизы белән кырдан кибет киштәсенә кадәр дигән әзер проектыбыз бар. Инде алда телгә алынганча, безнең бу проектыбыз Россия күләмендәге бәйгедә 2нче урынны алды. Безнең проектның уникальлыгы нәрсәдә? Беренчедән, безнең азык, чимал һәм техник базабыз бар. Бу безгә югары сыйфатлы һәм конкурентлыкка каршы тора алучы продукция җитештерү мөмкинлеге бирә. Икенчедән, үзебезнең сату нукталарыбыз булу. Продукцияны аралашуларсыз һәм кибет челтәренә урнаштырмыйча, турыдан-туры халыкка сатып, бәя сәясәтен контрольдә тота алабыз. 2017 ел авыл хуҗалыгына зур тәэсир ясады. Бертикле культураларның сет бәяләренең кискен төшүенә китерде. Безнең проект исә шундый вариант предлагать итә, значит, бертекне сатмаска, терлекчелек аша үткәреп һәм әзер продукцияны генә сатуга чыгарга. Шул сәбәпле бизнес бәяләр сикерешеннән саклана. Әлеге проектның тагын бер мөһим ягы бар. Ул авылларны саклау һәм үстерү, авыл кешесенә эш урыннары булдыру, авыл казнасына налоглар түләү, авылның социаль һәм җәмәгать тормышында актив катнашу. Төп максатыбыз уңышлы тәҗрибәбез белән уртаклашу. Без әлеге проектны башка төбәкләрдә үстерү юнәлешендә килешүләр алып барырга әзер. Бергәләп сату базарыннан сыйфатсыз продукцияны кысып чыгару һәм илебездә натураль продукцияны җитештерүне һәм куллануны пропагандалау. Шуңа күрә, хөрмәтле коллегалар, дөресен әйтергә кирәк, кылбаса булса иттән булырга тиеш, творог булса сөттән булырга тиеш. Кече бизнес белән шөгыльләнүче милләттәшләребезгә берләшергә кирәк. Бүгенге заман таләбе шундай. Без берләшеп, бер юнәлештә эшләмәсәк, киләчәк уңышлы булмаячак. Бүгенге көндә кооперативлар өчен дәүләт программалары эшли. Минем бер тәкъдимем дә бар. Россия төбәкләрендәге татар авыллары эшмәкәрләренең эш тәҗрибәсе белән уртаклашыр өчен, якыннан-якын танышыр өчен, бер мәйданда җыелышып, шул тәҗрибәләр белән уртаклашыр өчен Татарстан президенты канатасында зур бер бизнес бәйге игълан итәргә. Һәм шул бәйгене игълан итеп, менә нәк бөтен Россия татар авыллары җыены кысасында уздырылса, безгә тагын да бер берләшергә бер матур чара булыр иде. Тагын бер матур күренешкә тукталып үткәнем килә. Бүгенге көндә Озынкуак авылында 300-гә якын йорт җир яши. Шуларның 300 йорт арасында 91 эшмәкәр уңышлы эшләп яшәп яталар, көн күреп. Яшьләр күп кала авылда. Алар үзләренә шөгыль табып, үз эшләрен булдырып, көн күрәләр һәм иратып яшиләр. Бу инде авылның бәясе арта дигән сүз. Авылыбызның кыйммәте артуда, дәрәҗәсе күтәрелүдә бөтен дөнья татар конгрессы һәм Татарстан яңа гасыр телевидениесенең эше әйтеп бетергесез күп. Аны әйтергә кирәгендә, алар килеп безгә ниндидер биналар, ниндидер чыгымнар тотып нәрсәләрдер ясап бирмәделәр. Аларның эше нечкәрәк, уникаль дип әйтергә кирәк. Вакытында аларның эшләгән эшләренә бәя бирү өчен сүзләр табуда кыен. Аларның эше нәрсәдә? Авылыбызның тормышына кирип, халык белән эшләп, авылдашларны уятып җибәрделәр.
Безнең халыкка күп кирәкми. Безнең эш нәтиҗәләребезне күрсәтеп, мактап һәм өмет ышаныч үттегез. Без рухланып киттек. Юллар төздек, йортларга сулар тарттык, газ кергән, федераль трасса өстендә йорт саен икешәр машина. Аллага шөкер, халыкның тормышы матур якка шактый үзгәрде. Артка борылып карап нәтиҗә ясасак, алга таба барырга тагын бер омтылыш булачак инде ул. Эшләгән эшләребез күп, эшлисләре дә байтак. Без үзебезнең уңышларыбыз белән бүлешергә һәрчәгә әзер. Уңышлы авыллар башка төбәкләрдә дә, уңышлы авыллар да, уңышлы эшмәкәрләр дә башка төбәкләрдә күп. Менә быел 7нче тапкыр татар авыллары эшмәкәрләр җыены уздырыла. Уңышларыбыз белән бүлешергә, тәҗрибәбез белән уртаклашырга, фикеребезне җиткерергә, республика җитәкчелеге белән очрашырга бик тә кирәкле проект ул. Аның әһәмияте бик зур. Хөрмәтле коллегалар, бу файдалы, кирәкле эшебез дәвамлы булсын иде. Рәхмәт.